Гомер дигән җырларны бик тиз ара адәм баласы җырлый икән шул. Сизми дә кала, артында бер гасырга якын вакыт узган. Шундый ук бер китап язарлык, шатлыклы һәм бик авыр кайгылы вакыйгалар кичергән гомерне Яңа Зимница авылында гомер кичерүче хөрмәтле якташыбыз Юнысова Җәмилә Шихап кызы да узган. Бүген аңа 90 яшь тула. Шушы олы гомер тантанасы белән ихластан котлап, бар якыннары да җыелышып, аңа бәйрәм иртәсе бүләк итәргә булганнар. Шулай булгач, Җәмилә Шихаповна уңайрак килеш утырыгыз. Сезнең хөрмәткә булган котлау иртәсен башлыйбыз. Һәм беренчедән барлык якыннарыгыз, Юнусовлар, Трегубовлар, Тугушевлар, Халитовлар, Абайдуллиннар, Сафарова, Давлетовлар, Ягодиннар гаиләләре язган котлау хатыннан башлармын. Безнең газизыбыз 1930 елның 22 июлендә Саратов өлкәсенең Верхазовка авылында дөньяга туа. Әтисе аның укытучы булып эшләгән. Шуңа ул заманда билгеле аны төрле мәктәпләргә эшкә җибәргәннәр. Язмыш җилләре әниебезне бала чакта ук Иске Кулатка районына ташлаган. Хәзерге вакытта ул Яңа Зимница авылында гомер кичерә. Сөйләп бетергесез әниебезнең язмыш дигәне. Аңа яшьтәшләре сыман ук бик авыр бөек ватан сугышы елларын үтәргә туры килә. Урланган балачак һәм яшьлек еллары бар авырлыклар белән генә искә алына аның. 10-14 яшьлек балалар өлкәннәр белән бергә таңнан алып таңга кадәр колхоз кырларында җиңү көнен якынайту өчен үз көчләрен кертәләр. Яшь әниебезгә тракторчы ярдәмчесе, блугар булып эшләү, атларда, кайвакыт сыерларда ашлык һәм пешән ташу, әнисенә колхоз кырында һәм фермада ярдәм итү дәрәҗәсе бирелә. Ачлык, ялангачлык, алар сугыш һәм сугыштан соңгы чор авырлыкларын гаҗәеп нинди сабырлык, түземлек һәм көч аркылы кичерәләр. Сугыш чоры балалары кебек үк аңа да өйдәге өлкәннәргә колхозның җәмәгать эшләрендә ярдәм итү өчен мәктәптә укуын калдырырга туры килә. Әти-әнисеннән ул хезмәт сөешәнлек, кешелеклелек, киң күңеллелек, тормыш авырлыкларына түземле була белүне өйрәнеп үсә. Анда бу сыйфатлар яшь егетләрне җәлеп иткәндер мөгаен. Алар арасында әтиебез, бабабыз Абдулла Юнусов та бар була. Аның белән әниебез үз язмышын бәйләп җибәрә. Яшь пар әтисенең кечкенә генә йортында яшәгән. Анда кәләшләргә карата әхлак һәм гореф-гадәтләрнең катгый нормалары сакланган була. 1975 елда гына алар үзләренең зур йортларын төзи алалар. Анда балалары белән генә түгел, кайнанасы, әбиебез Файҗа өчен дә якты урын табыла. Кайнанасы белән 38 ел тату гомер кичерә. Гомердә дә уфтанмыйча, зарланмыйча, өй эшен берәүгә дә сөйләмичә, кадер-хөрмәт күрсәтеп яши ул. Кайнанасы аның 99 ел яши. Гомеренең ахырында ул кызларына китмичә, килене кулында соңгы көненә кадәр тора. Газизыбыз ире белән бергә таңнан таңга кадәр Яңа Зимница авылында фермада эшли. Шул ук вакытта әти-әнисен карарга, өйне матур итеп тотарга, балалар үстерергә дә өлгерә. Озак еллар кичергән матур тормышларын бизәп, әти-әниебезнең бер-бер артлы 10 баласы туа. Аларның 7-се Рушан, Халимә, Нурия, Асия, Ирфан, Гөлсем, Гүзәл, Аллага шөкер исән саулар. Ләкин өчебез арабызда юк инде кызганыч. Әниебез 1-нче, 2-нче, 3-нче дәрәҗә ана даны орденнары һәм медальләре, җиңү көненә юбилей медальләре белән бүләкләнгән. Намуслы хезмәте өчен кыйммәтле бүләкләр белән, сугыш чоры балалары категориясенә керә, хезмәт ветераны исемен йөртә. Язмыш һәр вакытта да әниебезгә мәрхәмәтле булып чыкмый.
һәм авыр югалту кичерергә күп тапкыр яза аңа. 1989 елда ул ирен югалта. Кече яшьтәге балалар, 2 студент һәм мәктәп укучысы аңа үз тормышларын үзләре дә җайга салырга тырышкан өлкән балалар ярдәмендә бер үзенә аякка куярга туры килә. 2008 елда ул кече улын югалта. 2010 елда кече килендә тормыштан фаҗигале рәвештә китә. Торак йорт яна. 2 бала оныклар ятим булып кала. Әниебез 10 ел элек булган фаҗига турында бүген дә күз яшьләрсез сөйли алмый. Ул бүгенге көндә дә үзенең көндәлек дугаларында шушы фаҗигале көннәрдән исән калырга ярдәм иткән, хәленнән килгәнчә ярдәм иткән һәр кемгә рәхмәт сүзләре белән дуга кыла. Бүгенге көндә кече кызлары Гүзәл һәм оныклары Риназ белән Ринат ул матур картлыгын били. Аның 7 баласы, 11 онык, 9 оныкчык көн сайын әниләре, яраткан әбиләре белән шалтыратышып, кунакка килеп торалар. Кадерле без, рөхсәт ит ихлас күңелдән сине тантаналы вакыйгаң белән котларга. Барыбыз да бергә җыелып, бүген синең авырлыклардан ишегән җаныңны нык җылытасыбыз килә. Алда күп сүзләр сиңа җиткерербез, ләкин аларның барысының да эчтәлеге бер. Без сине яратып, хөрмәт итеп яшибез. 90 яшьлек гомер үзе бүләк. Аны бит күпләре биләми. Әниебез күпме авыртса да җаны, йөрәк эчтәлеген сөйләми. Бик тә сабыр, бигрәкләр дә уңган, таң калабыз сиңа без карап. Яшә газизыбыз, 100дән артык. Сиңа диеп куйдык, җыр сайлап. Ниләр телик, бары саулык кына, иман байлыгы артсын ул. Картлык дигән матур бер урманның тәме, яме, бәхете дә бит шул. Хөрмәтле Җәмилә Шихаповна, машаллах, без дә бу тантанагызга нык шатланып куйдык. Бәйрәм иртәгезне башлап, алдагы җырны яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар,
Яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулган өчен. Озын гомерле әби-бабайлар авылның горурлыгы, яшь буын өчен батырлык һәм сабырлык илгесе. Шундый хөрмәтле милләттәшләребезнең берсе Җәмилә Шихап кызы Юнусова 90 яшьлек юбилеен каршылый. Бу олы бәйрәме белән ихластан аны Тавлетовлар гаиләсе, кызы Гөлсем, оныгы Арыслан котлыйлар. Безнең якыныбыз чиста күңелле, шыдам, артык сүз әйтмәс кеше. Андыйлар бөтенләй юктыр хәзер. Аның бу тормыштан бер кайчан зары, моңы булмады, авырта да димәде, бар затка түземлегенә ис китәрлек. Әниебез, әбиебезнең куллары шул кадәр җылы, йомшак, алай гына да түгел әле, алтын куллар аны. Ул үзенең күңел җылысын кушып, безгә бияләй, ыек башлар бәйли иде. Шул бияләй, ыек башларының җылысы аша әниемнең җан җылысы, кул осталыгы безгә дә күчкәндер бәлкем. Әйе, мин бәхетле. Минем гомеремдә шундый алтынга тиң, җылы күңелле әниебез, әбием булган өчен. Алдада Раббым ни кадәр язган гомерләренә исәнлеген дә язсын иде. Шөкер Аллага бүгенгесе. Алдагысын уйлама. Һәр көннән тәм, ям табып яшә. Иманың соңгы сулышына кадәр нык, акылың аек булсын. Без барыбыз да синең алда баш иеп, рәхмәт укыйбыз. Без сине яратабыз. Матур күзле әбиебезгә тулды 90 яшь бүген. Назлы күзең кебек синең гел аяз булсын күгең. Бүген матур теләкләрнең телибез иң изгесен. Кара болыт капламасын күңелеңнең көзгесен. Безнең янәшәдә шулай яшә әле күп еллар. Сикәлтәсез генә булсын синең үтәсе юллар. Күңелеңә күрә көнең, балаларың җан ата, оныкларың әби диеп сине бик тә ярата. Яратабыз без үзеңне. Яратмый мөмкин түгел, елмаймыйча сөйләшмисең, нур шәшә синең күңел. Менә шулай, күгебезгә шәш әле нурларыңны, изгелекләрең күп булды, үбәрлек кулларыңны. Ак яулыклы әби булып, яшә кадер-хөрмәттә, син булганда балаларың яши синең рәхәттә. Кадерле Җәмилә Шихаповна, 100 яшьлек юбилеегызны да шушылай бала оныкларыгыз, оныкчаларыгыз тирәсендә каршыларга язсын. Алар сезгә дип махсус җыр сайлаганнар, бергәләп тыңлыйгәлә. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын, шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын, кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илткән, әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барым, кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырымнарын.
Җиткәндә ярты күңелне шунда калдырып киләм. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илеткән. Гүлләргә күмелеп әни, тәрәз каршында көткән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырам нарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырам нарын. Тәрәзәдән әни карый, кочаклап яраннарын. Шул яраннарга кызыгып, әй китеп барганнарын. Кайтыр юллары гына көтсен, туган йортыма илеткән. Әти-әнигә илткән юл, иң бәхетле юл икән. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырам нарын. Сагынып китеп барамла, сагынып кайтам барам. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырам нарын. Кочагыма җыя-җыя, бәхет чакырам нарын. Һәр кеше бәхет өчен туа. Әнә шулай ди, Яңа Зимница авылында яшәүче Җәмилә Шихап кызы Юнусова. Шуңа күрә ул һәр кемдә дә яхшы сыйфатлар гына күрә. Үзе дә тыйнак, сабыр, итагатьле. Шундый матур сыйфатлы әниләрен, әбиләрен Бугын Тугушевлар гаиләсе, кызы Асия, кияве Рөстәм, оныгы Реналь, тормыш иптәше Юлия, оныкчалары Амир һәм Дамир, оныгы Римма, тормыш иптәше Рамил котлыйлар. Әниләрнең кадерен үзең улыгайып әни булгач кына аңлыйсың диләр картлар. Дөрес сүзләр бу. Хәзер үз гаиләләребез булгач кына әниебезнең никадәр бу тормышта тырыш икәнлеген аңладык. Кай арада ничек өлгерә торган булгандыр ул әнкәебез безнең. Үзе ашамыйча безгә ашатырга, кимичә безгә кидерергә, күрмичә безгә күрсәтергә омтылды гел. Безне укытып, тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырды. Барысы өчен дә мең рәхмәтләр әйтәбез. Читтә яшәсәк тә, гел синең җылыңны тоеп яшибез. Сагынып, яратып кайтырга гел ашкынабыз. Матур гомер бәйрәмең, олы юбилеең котлы булсын, газизыбыз. Саулыкка төренеп, без бала аныкларың белән бергә, бәхеткә озын-озак гомер ит. Кояш нурларына тиңләп әнием, сыенабыз җылы куеныңа. Безнең өчен иң якыныбыз син, бердән-беребез якты дөньяда. Гел ягымлы, нурлы йөзең ям өсти өйе безгә. Иркәли, назлы сүзләрең көч биреп һәммәбезгә. Шуңа киң булды юлыбыз, ныгыды канатларда. Сер бирмәдек авырлыкка янәшәдә син барга. Сагынып кайтабыз, канатланып, күрергә дип әниебез, әбекәебез сине. Сине күрү белән саф, ягымлы, җылы хисләр били күңелне. Яннарыңа синең җыелганда барыбызны кычып назлыйсың. Ылыгайдык күптән үзебездә, тик сиңа без һаман сабыйбыз. Моңсуланса да күңелең, безгә йылмая күзең. Ниләр белән чагыштырыйк синең йөрәгең кешен. Шишмә суы кебек йомшак, әнкәебез күңеле. Язлар таңы кебек назлы, күз карашы сөйкемле. Синең кебек бер кем ярата алмый, оныкларың, оныкчаларны. Синең кебек бер кем бирә алмый. Иркәләүне, сөю һәм назны.
Qadrli Jamila Shihapovna, bala-onıqlarınız sizni yoratib, sizga sıqlanib, sizdan yashov kishi olib yashaylar. Ham ko'rinib tura, onlar sizning muhabbatingizning qadrin bek yaxshi bilalar. Ham shuni rostlab, shiratdagi jir sizga bolalaringizdan bo'lak bo'lib bora. Yaşadık qadrlab, yaşadık yaratib, hurmatlab bulg'aygan kuningda. Jamila Shihab qizi Yunusovani 90 yoshlik yubileyi bilan bug'in ayirishani izlab qizi Halima, kuyovi Aleksandr, o'g'li Ramil, turmush ittashi Lena, uning qizlari Dariya ham Viktoriya qutlilar. Bu alamda milyonlagan kishilar orasida da men o'zimni baxtlilarning birisi deb sanayman. Chunki menga Allohga shukr, eng anglovchan, eng nozli, alla nindi sihri tılsımga iya, жылы ko'ngilli ona bo'la getirgan ko'klardan yukusiz tunlarni ko'p ko'rarga to'g'ri kelgandir anga menim orqali. Lekin barisida u unutgan kabi yashay. Ming rahmat senga azizim. Bugün tugan kuningda senga rahmat sizlaridan boshqa uzun, sog'liqli umr tilayman. Chunki sen yanashanda bo'lsang, men da baxtli yasharman. Rahmat senga niybiz, abakaybiz. Tün yuklaringni yuklamışa bizni erkalab üstürüvіңе, ұлы turmushga basarga yordam etuvіңе. Ko'zlaringdagi baxt ishqinlarini saqlab qal. Xudoy senga uzun umr berdi. Sen bizning oilabizning tub jillilik shig'anag'i,
Her irtang senin kıyaşlı bulsun. Нык сәламәтлек һәм иминлек. Хыялланырга һәм үз хыялларыңны тормышка ашырырга көч һәм теләк телибез. Син безнең бик сабыр һәм көчле шәхес. Бер кайчан да тормыштан уфтанмыйсың. Бу изге эшләрең өчен меңләгән саваплар сиңа насыйп булсын. Кутлы булсын әнкәй туган көнең. Сәламәтлек бездән шул теләк. Саулык булса җирдә бар да була. Бу дөньяда тагын ни кирәк? Төрле чакны күргәнсеңдер әни. Йөрәгеңдә күптер яра да. Киңәшчебез, терәгебез булып озак яшә безнең арада. Иртә таңда чыккан кояш көн дә сиңа бәхет китерсен. Матур булсын синең тормыш юлың. Кайгы җиле бер дә төшмәсен. Юбилееңдә изге, матур хисләр күңелеңдә калсын уелып. Тәбриклибез сине чын йөрәктән. Барыбыз да бергә кушылып. Хөрмәтле Җәмилә Шихаповна, бар теләкләргә дә ихластан кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Юбилеегез котлы булсын. Иң матур җырларны сөйләп алып килдем. Эштәүгән шушы кулларыңны җылысымда тыйдым көчемдә. Кулларыңа килеп сәҗдә кылам. Рәхмәт әнкәй барысы işimde. Gümineli ənkəy kullarından Yaşırməşin zinkar kulluğundan Senin kullar jitəklərimini Məşəqqətli durmuş yolundan Gümineli ənkəy Yaşırməşin zinkar kulluğuna Senin kullar jitəklərimini Məşəqqətli durmuş yoluna Tırmış dilimi gelsin yalğız kağı Alışıtkandır indi kulların Kullarına yal verirge diye Üzüm şitti erkey kulların Gülineli erkey kullarına Yaşırməşin zinkar uğruna Senin kullar jitəklərimini Məşəqqətli qalqoz yoluna Üminəli ənkəy kullarına Yaşırməşin zinkar bir üzümdə Kullar jitəklərimini Məşəqqətli şığımdır yoluna Bu jırla 4 yıllık yazgan idim 30 yıl dayar kıdası savaşı bulup şeğen Gölye Hanım'a O benim əriyim Tula Benim əriyimden sizə koynar senin Bugün ol əriyim Zalda aldıra Ənik basar Rəhmət sizə ənik basar Alkışlar singer. Tıpkı bilmez ana kullarına Yazsınıydı kayken bu yarga Altın karı belen ul kaykelge Senin ismin o yarga Kuşamı gelen bir dakika geldi Kuşamı
kullar jitekleri beni meşakkatlandırmış yollarla Üminelerken kullarla yaşırmasın silkan kullarla Senin kullar jitekleri beni meşakkatlandırmış yollarla meşakkatlandırmış yolundan Ümit ellerine kollarına Sıklanırlık da, gıybret olırlık gımır yolu uzgan hürmetli yaktaşımız Cemile Şihab kızı Yunusova. 90 yaşlık gımır tantanası bilen bugün kızı Nuriye, kiyevi Ravil, onukları Nail, turmuş iptaşı Güzel, Gülüye, onukşaları Olmaz hem Riyina kıtlılar. Eti bilen eni bik motor yaşadılar. İkisi de namazlı buldular. Bizni de dürüst terbiye berip üstürdiler. Onlarning bir vaqtda da tik o'tirgan shoqlarini xatirlamaymiz. Shunga ko'ra biz de ishli bola bo'lsak da bir-birimizga solinib turmadik. Kichkinadan-oq ishlab o'sdik. Bugun biz turmushda o'z yo'limizni topib yashay bilganmiz ekan. Buning uchun atiyani bizga rahmatli. Turmush yo'limizda yashav ulgisi bo'lgan aniyimiz. Sen yerda bizning eng aziz, eng yaqin kishimiz. Sen bizni tug'dirgan, ko'krak sutini emizgan, jir kuylab beshikda terbetgan, birinchi yilmayubizni ko'rib quvongan, tug'an tilni o'rgatgan, xalqimiz mung'in ko'nglimizga singdirgan. Aniya biz, sening qilgan izgiliklaringni sanab bitirish mumkinmi so'ng? Biz seni yaratib, senga siqlanib, sendan yashav kuchi olib yashaymiz. Eng yumshoq qo'llar, sen sevgan qo'llar, eng tamli sular sen bergan sular, eng mungli ko'zlar sen boqqan ko'zlar, eng to'g'ri so'zlar sen aytgan so'zlar. Jirda bo'lgan butun shodlig'ingni, hislaringning eng yoqtisin, yurak arnavingni, xiyolingni, o'ylaringning eng tatlisin teksin bizga bag'ishlading. Ham bo'g'inda buni oqlisin. Abakay, senga abakay deb dashullarida rahat ol. Sening yuragingdagi bo'lgan jililiq biz unuqlaringga qarata muhabbat hissi bek kuchli. Sen har bir odamimiz uchun qayg'irtib, jinglarimiz uchun shodlanib, g'ururlanib yashab kelasan. Rahmat qadrli biz borisi ishingda. Senga hech da jingil bo'lmagandir o'tulari turmush yo'llaring. Uzun g'umr, sog'lik, tinch qortliq tili senga bor unuqlaring. Jilinoz labikay sendagina, erka so'zlar sening tildagina, motor hislar, o'ylar yuragingda, izgi sening abiyimiz tilagingda. Bizga qanot, uli tirak bo'lib, girlab yasha, baxit, shodlikda, salomatlik, quvonchlargina yo'ldosh bo'lsin sizga qortliqda. Hurmatli Jamila Shihabovna, Xudoy qo'shib, sizni 100 yoshlik ulug' yubiley bilan qutlarga nasib bo'lsin. Ham bizga da shul yoshgacha g'amir etarga yozsin. Düş yaşlarında ağardı dime Uylaman gel Farklık kılında Balında üsken Şeşekler gibi Jayıldığın gel Senin yanıma Qartaymale, ənkəy qartaymale Sin bitirizini, yürək jılısı Üttü gümürlərdi
Qayg'ırmalı bizgeli gürlep yaşaysiz. Bişik jırlarım bizge jırladım, üsterdin bizimi süydün nazladım. Taralıştık biz türlü yaklarga, biz barımızda rahmetli sima. Qartaymalı enkey qartaymalı, sen bitizinin yürek jılısın. Üttü ömürlerdi qayg'ırmalı bizgeli gürlep yaşaysiz. Dünyada var biten keyler, saklarga girer bizge alarını. Qartaymasınlar mengüge qalar enkeyler bizning turmuşunun yemi. Qartaymalı enkey qartaymalı, sen bitizinin yürek jılısın. Üttü ömürlerdi qayg'ırmalı bizgeli gürlep yaşaysiz. Qartaymalı enkey qartaymalı, sen bitizinin yürek jılısın. Üttü ömürlerdi qayg'ırmalı bizgeli gürlep yaşaysiz. Bizgeli gürlep yaşaysiz. Qartaymalı enkey qartaymalı. Totar әбекәйләренә хас булган милайым йөзле, эшкерсез Җәмилә апага күз салуга Субханалла дип әйтәсе килә. 90 яшьлек юбилейлы концерт иртәсенә бүген тагын бер котлау хатын улы Ирфан, оныгы Илдар, тормыш иптәше Настя, оныкчалары Саша һәм Паша язганнар. Әниебезне авылда олысы да, кешесе дә хөрмәт итә. Барысына да хәлдән килгәнчә ярдәм кулын сузган, татлы киңәшләрен биргән ул. Авылда тирә күршеләрдә үзен нык яраталар. Аның бер ши табыны мул, кайнар пәрәмәчәләре табында. Үзем язам, үзем ул пәрәмәчәләрнең исен ерак җирләрдә дә сизәм шикелле. Әни, сине искә алган сайын күзләргә шатлыклы да, шул ук вакытта сагышлы да яшьләр килә. Сине яңадан яшәйтәсе килә күңел белән. Газизыбыз, гомерең гел ак төсләрдән генә тормаса да, син һаман күңелеңне кирләтмичә, дөньяның ямен, тәмен татып яшәп киләсең. Бүгенгесе көндә Аллага шөкер, әни янында кызы Гүзәл, оныклары Риназ һәм Ринат бар.
Әниебез безне дә, оныкчыкларын да көтеп ала кунакка шатланып. Бүтән яхшы сүзләр, теләкләр әниебез сиңа. Рәнҗемә, кичер үзебезне. Бу дөньяда без бәхетле син булганга әниебез. Килеп керсәк ачык өебез, шалтыратсак татлы сүзең, кирәк киңәшең. Барысы өчен дә сиңа мең рәхмәт әни. Озак яшә, кайгы-хәсрәт күрмә, сәламәт бул, дугаларыңнан безне ташлама. Кадерле бекәебез, без синең оныкларың булуга бик горурланабыз. Һәм синдәй әбиләр сирәк булуын тагын бер тапкыр әйтәсебез килә. Син картлык елларың белән санашмыйча, без кайткач кунак итәсең, иң тәмле ашларың белән сыйлыйсың. Барысы өчен мең рәхмәт сиңа. Без синнән бара үрнәк алып яшибез. Хәлләрең диеп, әни сырый. Бер көн калмый хәлемне белмичә. Шатлыгымны тоеп яши ул. Кайгым булса, калмый сизмичә. Әнием, бәгырем, нинди олы зат син, нинди рәхәт әни диюе. Әнием диеп сорау биргән чакта, шул сорауга җавап белүе. Әни өчен бала инде. Көн, төн уйлы йөрәк парәсен. Ниләр булды, кая югалды ди, бирми торсаң бер көн хәбәрен. Исән генә булыгыз сез диеп, елап укый дугасын. Әниемнән изге дуга алам, чөнки беләм, кабул буласын. Мин дә кылам әниемә дуга, рәнҗемә дим авыр чакларда. Рәхмәт сиңа, шиксез рәхмәтем, әле син бар мине якларга. Куанышым, шатлык, таянышым, сирдәшем син, якын дус сыман. Яшә әни, яшә җир йөзендә якын кешең булып кал һаман. Кадерле Җәмилә апа, без дә бала оныкларыгыз, оныкчаларыгыз теләкләренә ихлас күңелдән кушылабыз һәм матур сәлам итеп алдагы җырны юллыйбыз. Саулашыр вакыт җиткәшәнкәй, сабырлыклар кая табарган, йөрәгемне учларыма кысам, куеныма сине аламда, кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам, ишерәнкәй син ышандыр, син көткәндә дә кайтмасам. Беләм инде килми җибәрәсең, минем дә бит килми китәсең. Мин китәргә өлгермәдем, ә син инде кабат көтәсең. Кичерәнкәй көткән күзләремне, сагыш белән бер көн капыласам, кичерәнкәй син ышандырыр, син көткәндә әгәр кайтмасам. Синең белән минем аранып, тормыш бит кануннары башка.
Бақыты болмай баламын Әнкәй жаның сендей изге жанға Бирсін иді саулық рәхәті Балам дейіп яшәгәнің үшін Шын көңілімнен шексіз рахметі Кешір әнкәй күткен күзлерімді Сағыш белән бір күн тапыласам Кешір әнкәй сені ышандырып Сен күткәндә қайтмасам Кешір әнкәй күткен күзлерімді Сағыш белән бір күн тапыласам Кешір әнкәй сені ышандырып Сен күткәндәй әгәр қайтмасам Кешір әнкәй сені ышандырып Сен күткәндәй әгәр қайтмасам Ходай биргән гомерне заяга уздырмаска кирәк диләр. Ә үкенмәслек итеп яшәү ничек буласың ул? Бу хакта Яңа Зимница авылында гомер итүче якташыбыз Җәмилә Шихап кызы Юнусова бик яхшы белә. 90 яшьлек юбилее белән котлап, җылы теләкләрен аңа улы Рушан, килене Дамирә, оныгы Рәшит, тормыш иптәше Наида, оныкчасы Самир җиткерәләр. Яратканыбыз безнең. Син өчен күңелебездән юбилеең белән тәбрик итәбез. Өебезнең нуры булып, сәламәт һәм бәхетле булып, безнең бәхет шатлыкларыбызга куанып, бик озак туган йортыбызның утларын сүндермичә яшәвеңне телибез. Тәннәрең сызлау газапларны күрмәсен. Җаның тыныч, урының түрдә булсын әниебез. Шын күңелдән без сеңлебез Гүзәлгә дә олы рәхмәтләр белдерәбез. Гел синең янәшәңдә булып, сиңа ярдәм итеп яшәгәнең өчен. Әниебез, безгә яшәү өчен көчләр өстәп, үзеңнең акыллы киңәшләрең белән ярдәм итеп яшәүләр насыйп булсын. Безгә биргән яхшы тәрбияләрең өчен, йокысыз төннәрең, ару белмәс беләгең, нурлар сибеп торган йөзләрең өчен рәхмәт әниебез. Мең яшә, сөенеп яшә, син безгә бик кирәк. Сау сәламәт, шат һәм көләч бул. Иксез-шиксез булсын бәхет мизгелләрең. Ходай сиңа озын гомер насыйп итсен. Сиңа юллыйм теләкләрнең изгеләрен. Әни диеп дәшү шундый рәхәт. Рәхмәт әни, һәммә бездән рәхмәт. Әни булдың, әни булып калдың. Һәр көнеңне безнең өчен яшәп. Әни диеп әйтә алу бәхет. Син яшисең һәр чак безне дәшеп. Безгә кылган теләкләреңне булса иде әни, бәхилләтеп. Хөрмәтле Җәмилә апа, йөзегезгә җыерчыклар ятып, шәшегезгә ак бәс керсә дә, бер үк уфтана күрмәгез. Гомерегезнең иң матур чагы әле. Чөнки бәхетле гомер көзе һәр кемгә дә тәтеми ул. Алдагы җырны бүләк итеп кабул итегез.
şakların uşura balakayım nişlep yürü deyip bizning üçün haman burşular Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün asıqam жылы sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Күңел білән сиңа сыйынам Ғазизен кейсинең йөрәккәйең Күпмен асыqам жылы сыйдырган Ораларда шоқрымнар булса да Күңел белән сиңа сыйынам Безнең өчен күпме күрдең әнекәй Авыр шаклар өчен рәнҗемә Синнән газиз синнән кадерлерәк Беркем юк бит безгә бу җирдә Газизен кейсинең йөрәккәйең Күпмен асыqам жылы сыйдырган Ораларда шоқрымнар булса да Күңел белән сиңа сыйынам Күңел белән сиңа сыйынам Туган көн һәрбер кешенең гомерендә зур вакыйга. Ә инде 9 дистәне тутыру ул аеруча күңелле мизгел. Җәмилә Шихап кызы Юнусованы шушы кабатланмас матур бәйрәме белән янәшәсендә яшәүче кызы Гүзәл, оныклары Ринас һәм Ринат котлыйлар. Газиза, син гади һәм матур яшәдең. Синең тормыш һәм хезмәт юлың күпләр өчен сокланырлык. Кадерле без, сиңа саулык, сәламәтлек, бәхетле картлык телибез. Әле күп еллар бәхетле әни, яраткан әби булып, тормышыбыз терәге, таянышы булып, тагын озак еллар бергә яшәргә язсын иде. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Безне, 10 баланы өф итеп кенә, иркәләп кенә үстергән иң кадерле кешебез. Җаныбызның җылысында, күңелебезнең яктылыгында, телебезнең тәмлелегендә, йөрәгебезнең мәхәббәтле булуында синең өлешең бик зур. Иртән күз нурларың белән иркәләп уяттың. Кич бишек җырыңны җырлап йоклаттың син безне. Син сөйләгән әкиятләрне мин әле дә яттан беләм. Изге теләкләр тели мунча керткәннәреңне бүгенгедәй хәтерлим. Тәмле телле, ата-аналы, алтын канатлы, бай дәүләтле, озын гомерле, бәхетле, тәүфыклы бул дип чаба идең безне. Бар да истә. Ә менә бүген сиздермичә әкрен генә 90 яшың килеп җиткән. Без ихластан бу юбилей белән сине котлыйбыз һәм Алладан бары саулыклы, исәнлекле, иманлы гомер сорыйбыз. Туган көнең бүген әни, гомер тажың. Балаларың җыелганнар, якыннарың. Тәбриклибез сине әни. Исән сау бул, тулып торсын истәлләрең һәр вакыт мул. Яшәле син безнең белән ширләмичә, хәл әхвәлләр сорашкалап көндәгечә. Без балалар кайтып йөрик яннарыңа, безнең кайту шатлык булсын җаннарыңа. Яшик һәр чак бергәләшеп сау сәламәт. Син исән сау булган чакта безгә рәхәт. Көн дә булмы туган көнең, 90 бит яшь.
яшәші син яныбызда тагын 100 яшь. Хөрмәтле милләттәшләр, аңлавыгыз буенча бар гомере фидакар хезмәт белән узган юбиляр бүгенге көндә дә тик тора торганнардан түгел. Без Җәмилә апа сезгә алда тагын озак еллар шундый ук сау-сәламәт килеш яшәвегезне теләп калабыз. Картлыгыгыз гомерле, гомерегез бәхетле булсын. Uzan күпме гомерләр, узса күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Yanında yaşa şadlığa күмелеп, tağın da fəriştəgə tüm güzel zat bizning üçün gururlu sıqlandıra barımızı sində bulğan sabırlıq. Diləklərinin motorların ataq sina yolibız, olы hürmet hisi bilən, əniyim sini zorlayız. Diləklərinin motorların ataq sina yolibız, olы hürmet hisi bilən, əniyim sini zorlayız. Bulgan diktadirli sin bizga parlı jırlı ömürlerde Jiçi əniyim sin yüzge Jubileyim mənə bugün uzan küpme ömürlər Uzsa da küpme ömürlər Yuvalmagan